Көнбатыш санкциялары ірі майский теплица комбинаты ішіне йығынты ясамады. Ешілшелеріні тиеп жіберу штат режимында бара. Керек болғанда оны арттырыға һәм істеме мәдәнләргә жейілдірігі де мүмкін. Хәзіранда оңыш жиюға әзірленелер. Тулырақ алдағы сюжетта. Узган ел нәтиҗәләре буенча 43 мең тоннадан артык кыяр, помидор, борыш һәм яшел тәмләткечләр җитештерелгән. Кыскасы, нинди генә яшелчә юк. Безнең коллектив елда тырышып, үзенең эшен яратып, экологик чиста продукцияны үстерә. Менә мин әйттем инде, без продукцияны, кыярларны, помидорларны, яшелчәләрне үстерәбез, барысында балалар өчен. Үсемлекләрне махсус төкле туралар сиркәләндерә. Алар өчен температура һәм дымлылык балансы, яктырту дәрәҗәсе һәм әлбәттә пестицидлар булмавы бик мөһим. Түтәлләрдә теплица хезмәткәрләре дә эшли. Алар тырыш бал кортларыннан бердә ким түгел. Һәрберсенең үз участогы бар. Шытымнарны эшкәртергә һәм уңыш алырга кирәк. Томатларны атнага 2 тапкыр җыйсалар, кыяр көн саен җыела. Эшебезне яратабыз, эшкә киләбез, кыш көне киләбез, җәйгә килгән кебек. Бездән кышын җәен гел бездә җәй. Без үстерәбез кыяр, помидорлар. Бу җитештерүнең иң татлы урыннары. Биредә җир җиләге үстерү белән күптән шөгыльләнәләр. Берничә ел элек голубика үстерә башлаганнар. 2 ел элек кыш көне теплицада кура җиләге плантациялары барлыкка килгән. Менә мин әйтеп үттем инде, 43 мең тонна продукция, яшелчә продукциясын без елга үстерәбез. Но мөмкинлек бар, сорау булганда 45 мең тоннага кадәр без бу ел мөмкин арттырырга продукцияны. Бернинди сорау да юк. Коллектив бу эшне эшләргә әзер. Узган ел нәтиҗәләре буенча теплицалар 3 миллиард 600 миллион тонна продукция саткан. Илшат Ганиев сүзләренә караганда, быел җитештерү күләме 43 мең тоннадан 45 мең тоннага кадәр артырга мөмкин. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Өстәвенә күптән түгел 4нче энерго үзәк эшли башлаган. Бу исә электр энергиясе белән комбинатны тулаем тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан.